Сәлам, дуслар. Рәсем ясау осталыгын үстерәсе килгән малайлар һәм кызлар. Шулай ук әти-әниләр һәм әби-бабайлар. Сезне мин Шаян рәссам сәламлыйм. Балалар, сез әзерме? Әзер әлбәттә. Мин дә ак кагаз бите, кара маркер һәм карандашлар әзерләп куйдым. Без сезнең белән бүген дуңгыз рәсеме ясаячакбыз. Дуңгыз рәсемен аның башын ясаудан башларбыз. Түгәрәк сызабыз, тоташтырып бетермибез. Бу урын борынын ясау өчен кирәк булачак. Ә хәзер борынын ясыйбыз. Колак урыннары менә монда булыр. Эчке һәм тышкы колак яфракларын ясап куйык. Ике түгәрәк сызабыз. Бу әлбәттә инде күзләр. Күзләрне ничек ясаганны инде сез бик яхшы беләсез. Балалар, борынына да ике түгәрәк истәп куйык әле. Ә менә монда без дуңгызның йылмайып торган авызын ясарбыз. Шәпшен дуңгыз булды бу. Инде хәзер гәүдәле эшенә дә күчик. Ярым түгәрәк ясыйбыз. Баш белән гәүдә тоташа. Аска тәпиләрен ясыйбыз. Әлбәттә алар дүртәү. Алда икәү һәм артта тагын ике тәпи. Дуңгызның тәпиләре озын булмый. Ә менә тояклары бик нык була. Ә хәзер әйдәгез дүрт тояк ясап чыгык. Дуңгызның койрыгы да озын булмый. Чырналып килә, менә шундый булсын. Этер кебек. Дуңгызның яшәү тирәлеген билгеләп чыгабыз. Аптырап йөрмәсен әле. Әлбәттә инде, рәсем гадәттәгечә кояшсыз булмый. Кояшлы көннәрне дуңгыз балабыз да безнең бик ярата. Рәсем әзер. Ә хәзер инде буй башларга була. Туктагыз әле балалар. Менә монда без дуңгызга тамгалар ясыйк. Моның өчен без хәзер ал карандаш алабыз һәм дуңгызның башыннан буй башлыйбыз. Дуңгыз уртача зурлыктагы йорт хайваны. Авырлыгы 45 килограммнан алып 400 килограммга кадәр җитә, беләсезме? Хуҗалар нәрсә бирсә, ул шуны ашый. Дуңгызларның гомер озынлыгы 7-8 ел белән исәпләнә. Иң яраткан шөгыле беләсезме инде? Пычракта аунап яту. Менә гәүдәсенә дә күрәсең каядыр аунап яткан җиреннән пычраклар ябышып калган. Ә хәзер аякларын буйбыз. Катырак басып ясасагыз, аяклары аерылып торыр. Койрыгын да этер төсле койрыгын дим. Шундый төскә кертәбез. Ә менә бу тапларын исә без сезнең белән коңгыр төскә буярбыз. Дуңгызның тояклары бик көчле була. Алар аның ярдәмендә үзләрне ашарга табарга сәләтле. Без аны шәмәхәт итәрбез. Шулай ук әлеге төс белән борынын да буяп куябыз. Дуңгызлар бик каты һәм бик яхшы ишетәләр. Зәңгәр төс белән без борын тишекләрен буягач,
дуңгызның буялмый калган колак тишекләрен шәмәхә төсле итәрбез. Әйдәгез әле кара маркер алып, җиргә имән чикләүге рәсемен ясыйк. Дуңгызның ул иң яраткан ризыгы. Ә күктә болыт йөзеп йөрсен. Балалар, болытны нинди төскә буйыйбыз? Әйе, әлбәттә, зәңгәр төскә. Кояшны сарыга, чикләвек яфрагын куе яшел төскә буярбыз. Чикләвеген үзен кызгылт сары төскә буйыйбыз. Дуңгызларны йортта гына асрамыйлар, циркларда да тоталар икән. Алар өйрәнүгә бик тиз биреләләр. Алардан шын артистлар чыга. Афәрин дуслар, яшь рәссамнар, сез булдырасыз. Инде ширемне дә сыек яшелгә буяп куйсагыз, искиткеч рәсем барлыкка киләчәк. Сезнең дә рәсемегез минеке кебек матур булгандыр дип, киләсе очрашуларга кадәр сау булышам.